Ülker. Sahnene Ülker türkümü. İjadi oңыштар юлдаш булган һәргә кадәр. Сәхнәле республика президенты стипендиаткаһы, башкаручылар арасында 3-нче урынга лаек булган Гөлшат Гайсина. Гөлшат Гайсина. Агайларын һәм апайларын байрам менән котларга сәхнәгә хәзер балалар сыгасак. Салават күпер исемендәге балалар студияһы. Рәхим итегез. Үҙәктең итәкчесе Салават Низамутдинов. Һәм әйтергә кирәк, был йыр балалар өлкәһен йырдар арасында иң уңышлылардан санала. Шулай итеп сәхнәлә Салават күпере. Yürey sağa tik tak tik tak tik tak tik tak.
Sahnele, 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 sahnele. Sahnele Akbıyık, Türkümü Gafuri rayonu. İkinci orunga layık bolgan türküm. Türkümdün yetakçısı İlham Baybuldin özünün ядган йырларын тәкъдим итә. Шулай итеп сәхнәлә Акбıyık.
Рахмат. Сәхнәне Акбөек